Эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Илмира Шәрифуллина. Исәнмесез? Бүген безнең программада илебездә халык санын алу дәвам итә. Актүбә бистәсендә Татнефть компаниясе вәкилләре катнашында экологик семинар булып узды. Заманында үзе дә көрәшче булган Инсаф Солтанов истәлегенә көрәш турниры үткәрелде. Илдә актив рәвештә халык санын исәпкә алу бара. Бу эш азнакайда да оешкан төстә уза. Райондашларыбызның бөтен Россия халык санын алуда катнашуы бик мөһим, чөнки аның нәтиҗәләрен исәпкә алып социаль программалар эшләнәчәк. Россия халкының узган сан алуы 2010 елда булды. Аның нәтиҗәләре буенча илебездә ана капиталы кертелде. Моннан тыш бөтен Россия халык санын алу илнең милли составы һәм кулланыла торган телләр турында яңа белешмәләр җыярга мөмкинлек бирәчәк. Перепись населения обязательно катнашырга кирәк дип мин чакырам. Бөтен халыкны һәм шул исәптән безнең үзебезнең ветераннарыбызны һәм пенсионерларыбызны. Монда бөтен әйберләр кирәк, значит. Бу син кем, син татармы, син урысмы, син чуашмы, допустим, национальность, кая яшисең, нинди эштә эшлисең, ул эшнең урыны еракмы, менә шундый даже вопросларга чаклы шундый вопрослар бар. Бу халыкның яхшы яшәүче өчен эшләнергә торган эш. Безнең, значит, волонтерлар бар, йөриләр, обязательно һәммә кеше үзенең кем икәнен әйтергә тиеш. Барыгызны да чакырып калам. Халык санын алу буенча матур гына әйттереп Азнакай районы эшли. Татнефть хәмәви җәмгыятенең экологик программаларын тормышка ашыру кысаларында Азнакай районында бик күп актив эш алып барыла. Актүбә бистәсенең 2нче мәктәбендә балалар бакчалары мөдирләре һәм мәктәп директорлары катнашында уздырылган чара моның ачык дәлиле. Яшел калкан балалар бакчалары һәм мәктәп укытучылары катнашында уздырылган фокус төркемнәре нәкъ шулай атала. Чараның максаты балаларга экологик тәрбия бирү, Актүбә бистәсе һәм якын тирә төбәктә яшәүчеләр арасында экологик агарту эшләре үткәрү. Чарада барлыгы 20 кеше катнашты. Әлеге киңәшмәнең оештыручысы Татнефть гамәви җәмгыяте. Аннан килгән вәкилләр тарафыннан мәктәпкәчә һәм мәктәп яшендәге балаларда экологик яктан әһәмиятле гадәтләр тәрбияләү темасына чыгышлар тыңланды. Сегодня мы собрались в поселке Актюбинский, чтобы обсудить вопросы утилизации отходов. Это направление сейчас очень актуально. Президентом Российской Федерации поставлена задача нам к 2030 году в 2 раза увеличить количество отходов, направляемых на утилизацию, чтобы наши полигоны твердобытовых отходов не разрастались, чтобы не было негативного воздействия на окружающую среду. Поэтому сегодня мы обсуждаем, значит, тему переработки отходов, но компания Татнефть ставится во главу угла, что эту работу надо начинать с детского возраста, со школьного возраста. И вот поэтому, обсуждая данные вопросы, мы приходим к тому, что, значит, в поселке Актюбинский будут создаваться в школах, в детских садах, значит, условия для того, чтобы ребенок с детства приобщался к правильному отношению к отходам. Азнакайда укучыларның сәламәтлеген саклау технологияларын куллану буенча төбәк-ара семинар булып узды. Бу чара Азнакайның 1нче мәктәбендә үткәрелде. Тулырак алдагы сюжетта. Семинарның төп пленар утырышы хакында республиканың мәгариф фәннәре кандидаты Альберт Ибатуллин аңлатма бирде. Сегодня мы в Азнакаевском районе проводим очередное мероприятие. В апреле месяце у нас прошел такой же крупный семинар. Сейчас мы уже выходим на другой, более высокий уровень, межрегиональный семинар по здоровьесберегающим технологиям. Мы очень рады, что руководство района идет навстречу, понимая всю важность объявленной темы, и нам просто вот приятно, скажем, совместная работа с администрацией Азнакаевского района, с управлением образования, с нашими педагогами в этом направлении. Надеемся, что наши мероприятия дадут положительный толчок для того, чтобы
и далее развивать это направление не только здоровье сберегающее, но и вообще профессионализм и компетентность педагогов во всех сферах. Со своей стороны, от Института развития образования, мы надеемся, что и дальше будем укреплять связи и в методическом плане будем работать над расширением тех методических сфер и услуг, с которыми мы могли бы вместе работать, содействовать и укреплять наше образование и тем самым укреплять состояние республики. Семинар эшендә катнашкан педагоглар үз чыгышларында сәламәтлек саклау технологияларын киң яктырттылар. Дети занимали, получается, становились призерами по Олимпиаде, по ОБЖ, на различных конкурсах, зорницах, соревнованиях. Вот сейчас мы встретились на конференции по здоровьесберегающим технологиям. Надеюсь, она будет интересной, познавательной для всех остальных, кто вот как раз-таки и по онлайну, по зуму посмотрит. А так желаю всем здоровья, счастья и успехов. Семинар бик күп тәкъдимнәр белән уңышлы һәм эшлекле узды. Пленар утырыштан соң кунаклар Актүбәнең 1-нче мәктәбендә оештырылган минералогия музеенда, Чатыртауда һәм Парус спорт туризм базасында булдылар. Алдагы сюжетыбыз янәдән шәһәр милкенә сак караш булдыруга нигезләнә. Алдагы хәбәребездә без шәһәрдәшләребезгә мөрәҗәгать итәсебез килә. Вандализм, вату, җимерү, милекне бозу күренешләрен без инде төшереп сезгә күрсәткән идек. Аяныч, мондый хәлләр әле һаман да дәвам итә. Бу сез карый торган кадрларда да күренә. Тагын бер тапкыр искәртәбез. Мондый тәртипсезлеккә барган гражданнар административ җаваплылыкка тартылалар. Шул ук вакытта штраф та түләячәкләр. Үзебез яшәгән җирне, матурлыкны сакларга өйрәник инде. Вот мы в последнее время столкнулись опять с серьезной проблемой, со случаями вандализма. Мы утром обсуждали, сегодня тоже очень много примеров, к сожалению, прямо с фотографии. Например, в парке имени Ишкаева, у нас любимое место, это стадион, бывший стадион, парк Ишкаева. Мы там установили новые трибуны, и вот мы когда увидели, ужаснулись. Вот эти новые скамейки, новые трибуны пластиковые, их вырывает, прям сжигает. Ну, я не знаю, там настолько надо быть бесчеловечным таким вандалом, что вот такие поступки делать. Или в парке имени Ишкаева, это детский парк, тоже благоустроенный за счет помощи нас от нефти. Самое любимое место наших детей. И прямо скамейки выбрасывают в воду. В водоем выбросили скамейки, но я не знаю, куда это годится. Или парк, создали новый парк, или парковая зона, это благоустроили набережной реки Черной. Это мы по федеральной программе сделали. Буквально там 2 недели назад мы открыли этот парк. Прекрасный парк, очень много отзывов со стороны пожилых, они там прогулки со стороны родителей, мам, беременных женщин. И вот малоархитектурной формой, там контейнеры, все, опять же разрисованы красками. Я не знаю, там кто, ну, есть случаи, мы, конечно, будем выявлять таких людей. У нас сейчас действует программа «Безопасный город», установлена все больше и больше, мы устанавливаем камеры. Мы все равно выявим, поймаем это и привлечем этих вандалов к ответственности. Но я надеюсь, они услышат наше обращение и родителей, и сами подростки. В основном это подростки. В Актюбе, например, случай, прям вырывает знаки, дорожное движение, знаки вырывает там, бросает на землю. Я не знаю, какую цель преследует и какое мы воспитание даем нашему подрастающему поколению. Я надеюсь, услышат это сами дети-подростки. Родители услышат, учителя, преподаватели, это совместно наша работа, мы с этим должны бороться, разъяснять, воспитывать наших детей. Если прохожие вы видите вот такие факты, ну, делайте, пожалуйста, замечания, не проходите мимо. Балаларның көннәре, буш вакытлары күңелле үтсен өчен мәдәният йорты хезмәткәрләре һәр атнаның пәнҗешәмбе көнендә балалар өчен кызыклы чаралар үткәрәләр. Бу теманың дәвамы алдагы сюжетыбызда. Күптән түгел генә шәһәребезнең парк дебраты Игелек паркында шәһәр гимназиясе укучылары белән очрашып, алар күңелле ял сәгатьләре бүләк иттеләр. Балаларга монда бик ошады. Яңадан да без монда бик күңелле шатланулар белән киләчәктә дә килергә уйлап торабыз. Парк очень классный, так весело. Когда мы закончим вот эту игру, мы сразу будем в другую игру играть.
в учителя. Саф һавада кайыннар белән уратып алынган уен мәйданчыгында балалар төрле уеннар уйнап, физик күнегүләр белән шөгыльләнеп, алар өчен махсус үткәрелгән чарадан канәгать булып калдылар. Безнең инде бу балалар белән мероприятие атна сайын һәр четверг көне сәгать 2-дә шушлай мәктәп балаларын продленкага йөргән балаларны чакырабыз. Шушлай уеннар уйнап, һәрбер теманы аерым уйлыйбыз да, шуңа уеннар әзерләп, атна сайын балаларның күңелләрен күрергә тырышабыз инде. Спорт хәбәрләре. Узган атнада Азнакайның Россия торак коммуналь хуҗалыгының мактаулы хезмәткәре, Татарстан Республикасының ат казанган торак коммуналь хезмәткәре Инсаф Султанов истәлегенә көрәш буенча республика күләм турнир уздырылды. Мондый чара инде районда 8-нче тапкыр уздырыла. Спорт бәйрәмендә район башлыгы Марсель Шайдуллин да катнашты. Чатыртау арена спорт комплексына җыйналган халыкны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләде. Бүгенге матур бәйрәм белән котлап иң изге теләкләрен җиткерде. Шушы бәйрәмне оештыручылар Инсаф Султановның улы һәм аның гаиләсенә районның 90 еллык уңаеннан медален тапшырды. Бүген бик зур спорт ярышлары, Азнакайда спорт бәйрәме. Үзебезнең хөрмәтле җитәкчебез, депутатыбыз Инсаф Саидович хөрмәтенә, истәлегенә шундый зур турнир үтә көрәш буенча 8-нче мәртәбә аны менә үткәрәбез бергәләп. Инсаф Саидовичның гаиләсе белән, аның балалары белән, Марат Инсафович, Гулнар Инсафовна, тормыш иптәше Зилә Рашитовна, чынлап та бик матур итеп оештырылган. Менә 10 районнан көрәшчеләр, 170 көрәшче килгән. Бүгенге көндә монда инде чемпионнар да бик күп. Россия чемпионнары, Татарстан чемпионнары, һәм инде аларга уңышлар телисе килә. Инсаф Саидовичка инде бик зур рәхмәт. Ул чынлап та Азнакайда бик күп эшләр башкарды. Инсаф Султанов үзе башкорт ягыннан булса да, Азнакай үсешенә зур өлеш керткән шәхес. Ул спортны яратты, кешеләрне яратты, безне, балаларын яратты дип искә алды әтисен Марат Султанов. Әгәр әтиебез исән булса, аңа 70 яшь тулган булыр иде дип искәртте ул. Без болай гына үткәрмибез инде. Бу көрәшне, чөнки ул үзе көрәшергә яратадыр. Ул яшь чагыннан ук бөтен сабантуйлар батыр булып һәрвакыт көрәшәдер һәм ул безгә дә өйрәтте көрәшергә, тырышырга, спортка өндәде һәм ул лыжны яратты, көрәш яратты, волейбол, аның бөтен яраткан спортларын шутлап бетереп булмый. Шахмат уйнарга яратты. Һәм ул менә бөтен әйберне безгә өйрәтте. Менә бүгенге көндә минем малаем да шулай спорт дип кенә дип тора. Ул шул генлар белән бирелгән дип уйлыйм мин яна, әтинең генлары белән. Шуңа шулай итеп безне өйрәтте һәм шулай без тырышабыз. Һәм бүгенге көндә инде аны көрәшчеләр дә һәрвакыт искә алалар, һәрвакыт безне Казанга соревнованиеларга алып барганда һәрвакыт безне поддерживать итәдер һәм һәрвакыт ярдәм белән кул сузадыр дип. Һәм шуңа бик зур рәхмәт бүгенге көндәге хәзерге көрәшчеләргә, алар безне шулай итеп искә алганга, әтине искә алганга. Район мөхтәсибе Азат хәзрәт Талибуллин Инсаф Султанов рухына багышлап Коръән аятларын укыды. Уен нәтиҗәләре буенча лаеклы 1нче урынны Азнакай командасы яулады. 2нче урында Әлмәт һәм Актаныш командасы, 3нче урынга Сабалылар лаек булды. Ярышларда 10 районнан барысы 170 спортчы катнашты. Бу сезгә җиткерәсе соңгы хәбәребез иде. Бүгенгә тапшыруыбыз шуның белән тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Бәйрәмегез котлы булсын тапшыруын башлап җибәрәбез. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Бәйрәмебезгә килгән беренче хатны сезнең игътибарга җиткерәбез. Дөньяның иң матур чагында, алтын көзләрдә, 23 октябрьдә безнең кадерле әниебез, сөеклебез Шакирова Лилия Хади кызының гомер бәйрәме юбилее. Кадерлебез, син ямьле урмана явылында туып, Азнакайда яшәп, кояштан нур, тормыштан ям, күзләрдән наз алып безне бәхетле итеп яшәтүче, йортыбызга иминлек иңдерүче, йомшак күңелле аңлаучыбыз,
таянычыбыз булган сөекле әниебез. Синең гомер юлың сокланырлык. Хезмәт юлыңның 35 елын Миләшкәй балалар бакчасында күпме сабыйга җан җылыңны биргән киң күңелле кеше дә бит син. Гомер бәйрәмең белән котлап, теләкләрнең иң изгеләрен генә сиңа телибез. Сәламәт, бәхетле булып, бәрәкәтле тормышта куанып, кадер-хөрмәттә яшәргә язсын. Узып киткән елларга шөкер итеп, киләчәк елларны тигезлектә, матурлыкта, күңел тынычлыгы белән каршыла. Синең янәшәңдә без бер бөтен. Алга таба да безне якты нурың белән иркәләүче озын гомерле кояшыбыз бул. Без сине бик тә яратабыз. Юбилеең котлы булып, аның матур мизгелләре дәвамлы булсын. Шушы ихлас теләкләр белән сиңа бәхетле гомерләр телибез. Синең бүген зур бәйрәмең, әни. Бу бәйрәмең синең бик якты. Синдә булган йөз яктысы, әни, йөрәкләрдә безнең ушак якты. Изге теләк, җылы сүздән башка таба алмыйбыз олы бүләкне. Безнең өчен бик тә кадерле син, бик тә якын, бик тә кирәкле. Иң изге теләкләр белән кызларың Айгөл һәм Самира, киявең Рәмис, оныкларың, әлеге матур теләкләргә гаилә башлыгы Юсуф та кушыла. Шушы матур теләкләргә без дә кушылабыз. Бәхетле гомерләр сезгә. Алда матур җыр туган көн бүләге булып яңгырый. Usada күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарың, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыйбыз, олы хөрмәт әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыйбыз, олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Янында яшә шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә киң гүзәл зат безнең өчен горурлык сокландыра барыбызны, синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыйбыз, олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыйбыз, олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Кешелекле уңган булган бик кадерле син безгә, парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә. Юбилеең менә бүген узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган
Тиләкләренең моторларын атап сиңа юлыйбыз олы хөрмәт хисе белән. Әнием сине зурлыйбыз. Тиләкләренең моторларын атап сиңа юлыйбыз олы хөрмәт хисе белән. Әнием сине зурлыйбыз. Құтлау хатларын дәвам итәбез. 22 октябрь көнне Азнакай районы Шалпы авылында туып үскән, хәзерге вакытта Актүбә бистәсендә гомер итүче тормыш иптәшем әтиебезнең Салахов Рәфиснең 55 яшьлек юбилее. Кадерле әтиебез, гомер юлың якты өлге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык әтиебез. Сине чын күңелдән туган көнең белән кайнар котлыйбыз. Безне аякка бастырып, олы юлга чыгарганчы әни белән сиңа бик күп сынаулар үтәргә туры килгәндер. Әниебез белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басырга булышканың, яратып, сөеп, аталарча кайгыртканың, гаделлеккә өйрәткәнең өчен зур рәхмәт сиңа, әти. Син безнең өчен һәрчак олы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез, җылы кояшыбыз, яшәү өлгебез. Әти, син тормыш авырлыкларын җиңә килгәнсең, балаларыңа, туганнарыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлелек үрнәге күрсәтеп яшисең. Һәр вакытта ягымлы, йомшак күңелле генә булып калмыйча, кирәк вакытта кырыс та, таләпчән дә була белдең. Кадерле кешебез, сиңа булган теләкләребезнең иң мөһиме алдагы гомер юлларың, тормыш юлларың иминлектә, сау-сәламәт булып, бәхетле көннәрдә шатлык белән үтәргә язсын. Сиңа язгы кояш нурларыдай аяз көннәр, иртәләр, исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр генә телибез. Әни белән бер-берегезгә куаныч, терәк, ышаныч булып, озак гомер итегез. Алдагы көннәреңдә дә сау-сәламәт булып, безнең шатлыкларга сөенеп яшәргә язсын иде сиңа. Барысы өчен дә мең рәхмәт әйтәбез бүген. Котлы булсын, әти, туган көнең, кояш кебек балкый йөзләрең, кайгы хәсрәт күрми шатлык белән үтсен синең гомер көзләрең. Гомер үтә диеп моңсуланма, өмет гөлкәйләрең сүнмәсен, алтын төсендәге якты көннәр барыр юлларыңны бизәсен. Матур тормыш, сәламәтлек теләп туган көнең белән котлыйбыз. Шатлык белән озын гомер үтеп, яшәвеңне генә телибез. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Әлфирә, улың Нәфис, киявең Ринат һәм кызың Эльмира диелгән әлеге матур котлау хатында. Миңа киңәш диеп әйткәннәрең дөрес булып чыга барысы. Әти уе акыл дигән сүзгә каршы килә алыр кайсысы. Исәнлегең бар нәрсәдән кыйммәт, бирсен Ходай якты гомерне. Балкып яшә, әти, әтием элә барыбызга да сине кадерле. Исәнлегең бар нәрсәдән кыйммәт, бирсен Ходай якты гомерне. Балкып яшә, әти, әтием элә барыбызга да сине кадерле. Иң яхшысы, иң әйбәте генә
Bizge bulsun deyip yaşisin. Yürek aşa barısın ötkerip, izgi bulgan işler işliysin. İsenligin bar nerseden kıymet, birsin Xudoy yoqdi ömürünü. Balqib yaşadi, etiyemele, bar bizga da seni qadirle. Etiyim sen minim gururlığım, kirek şokta direk dayanış. Şatlığımda көңіл байлығымda, әйтіп bitirgisiz қуаныш. İsenligin бар нәрседен қимет, бірсін Xudoy yoqdi ömürünü. Balqib yaşadi, etiyemele, бар bizga da seni qadirle. İsenligin бар нәрседен қимет, бірсін Xudoy yoqdi ömürünü. Balqib yaşadi, etiyemele, бар bizga da seni qadirle. Balqib yaşadi, etiyemele, бар bizga da sen qadirle. Туған күннәрегез құтлы булсын, юлларыгызга гөлләр сибелсен. Туар таңның һәр иртәсе сезгә бәхет, шатлык, сәламәтлек кенә китерсен. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүгенге тапшыруыбыз шуның белән ахырына якынлашты. Исәнлектә, саулыкта тагын күрешергә язсын. Мин сезнең белән саубуллашам. Сау булыгыз.